Машина, автобус, троллейбус, трамвай, поезд, ұшқыш, күйме. Бұларның барысында бір сөз білән біз транспорт деп атайбыз. Қойдан харакет етуіне қарап, транспорт бірнеше түрге бөлінә. Автобус, троллейбус, машина, поезд, трамвай, мотоцикл, велосипед жер үстінен йөри. Алар жер үсті транспорты. Метро бізні жер астынан йөртә. Ол жер асты транспорты. Диңгез елгаларда кораблар, теплоход һәм катерлар йөзеп йөри. Алар су транспорты. Һавада очкычлар, вертолетлар өчә, без аларны һава транспорты дип атыйбыз. Хәтта ерак космоска оча торган ракеталар, космик корабльләр дә бар. Алар космик транспорт. Күймә кайда йөзә? Афәрин, дөрес, ул суда йөзә. Күймә су транспорты. Очкыш кайда оча? Нәкъ шулай, ул һавада оча. Очкыш һава транспорты. Машина кайдан йөри? Афәрин, дөрес, ул жер өстеннән йөри. Машина жер өсте транспорты. Ракета кая оча? Бик дөрес, ул космоска оча. Ракета космик транспорт. Видео сиңа ошадымы? Лайк куй һәм безнең каналга языл.